الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد 34-ші зур гынахны алып китербез. Ул ирләргә ефәк кием кию һәм инде алтын белән зиннәтләнү яки алтыннан ясалган инде төрле әйберләр кию турында булар. Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе инде һәм ул безгә нәрсә файдалы, нәрсә зыянлы яхшырак белүче һәм шуңа да инде менә Аллаһ Тәгалә иратларга инде тыйган шушы ефәктән тегелгән киемнәр, күлмәкләр, костюмнар, шалварлар анда нинди генә кием булмасын, ул ефәктән тегелгән икән, яки составында инде бик күп ефәк бар икән инде, бу иратларга катгый тыела һәм ул харам булып тора, зур гынаһлардан була инде. Һәм шулай ук иратларга инде харам булып тора, зур гынаһлардан була алтын сәгатьләр кию, алтын даклар кию, алтын анда беләзекләр, цепочкалар диек инде һәм башка шунда алтыннан ясалган инде нинди генә әйбер булмасын, бу кию иратларга инде харам булып тора инде. Бу катгый тыелган. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да инде күп кенә хадисләрендә кисәтте менә шушы иратларга инде ефәктән ясалган кием һәм шулай алтын әйберләре кию турында инде ул беренчесе инде Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадис: "Ман лабиса харира фи дунья лам ялбасху фил ахира" диде. Кемдә бу дөньяда ди шушы иратларга кагыла инде ефәк киде икән ди, ул ахират көнендә ди, ягъни кыямәт көнендә инде кимәячәк ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә менә бу алтыннарны бу дөньяда тыйды, ефәкләр, әмма ләкин ахиратта безгә бирәчәк. Әгәр дә без шушы сынауны үтсәк инде, шушы нәфсебезгә бирелмичә инде. Һәм икенче хадисендә әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хадисендә: "Хуррима либасу ззахаб вал харир аля зукур уммати ва хилля ли инасихим" диде. Ефәктән кием кию һәм алтын белән бизәнү ди минем өммәтемнең иратларына ди харам ителде ди, харам булды ди. Әмма ләкин ди хатын-кызларга халал ителде ди. Менә бу хатын-кызларга инде алтын бизәнү әйберләре, ул балдак булсынмы, чалбарлар булсынмы, беләзек булсынмы инде һәм башка нәрсәләр бөтенесе дә хатын-кызларыбызга инде рөхсәт ителгән. Шулай ефәктән тегелгән киемнәр киюдә инде. Әмма ләкин инде кемнәргә ярамый? Иратларга ярамый инде. Чөнки без бу дөньяда киябез икән, ахиратта Аллаһ Тәгалә бирмәячәк, ахиратта инде без шушы нәрсәләр белән зиннәтләнә алмаячакбыз инде. Һәм шулай ук Хузайфа ибн Яман исемле сахаба әйтә: "Нахана Наби саллаллаһу алейхи ва саллям ди ан нашраба фи анiyati az-zahab wal-fidda wa nakula fiha wa an libs al-harir wad-dibaj wa an najlisa alayhi" диде. Һәм Хузайфа ибн Яман исемле сахаба әйтте, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям тыйды ди алтын һәм көмеш савытлардан да инде ашарга һәм ишергә ди, һәм инде ефәктән тегелгән киемнәрне киергә ди, һәм инде аларга утырырга ди инде. Менә монда шулай ук зур гынаһлардан булып санала инде. Бу инде кагыла иратларга да, хатын-кызларга да, менә мусульман кешесенә алтыннан ясалган һәм көмештән ясалган инде савыт-сабаларны инде кулланырга ярамый, ашау ишүдә инде. Менә бу катгый тыелган. Монсы инде хатын-кызларга да, иратларга да кагыла. Бу шулай зур гынаһлардан булып санала. Мусульман кешесе моннан тыелырга тиеш. Чөнки әгәр дә факирләр, мискиннәр, мохтаҗлар, аларның бит хезмәтчеләре була күрә икән, бай кешенең инде менә бу алтын савыт белән ашап утырганы ниме? Алтын анда әйтик инде чокырдан инде чәй ичү анда аның калбы авырый башлый, калбына инде борчу керә башлый, карады буларда инде баюлары җиткән ди, безнең дә җүнәп киенергә кием алыр акчабыз юк ди. Рәхәтләнеп ашый алмыйбыз да. Буларның байлыгы чыгырымнан чыккан инде, хәтта ди чәйне дә алтын чокырдан ашларын ди алтын тәлинкәдән ашап утыралар ди.
калепләре авырты, сыкрый башлый. Һәм инде шушы көнчелек кереп инде шул ук факирләр байларга һөҗүм ясарга мөмкин. Шулаймы? Я урлый башларга мөмкиннәр инде. Я инде аларны аңлап үтереп байлыкларын алырга мөмкин инде. Менә монда уйласак, карагыз, ислам диненең инде Аллаһы Тәгаләнең гаделлеге. Монда Аллаһы Тәгалә байларны да кайгырта, факирләрне дә кайгырта. Чөнки әгәр дә факир кеше инде калебенә шушы каты кабул итеп инде, авыр кабул итеп шушы байларның инде алтыннан ашавын күреп инде байларга зыян салырга мөмкин, шулаймы? Урларга, таларга, үтерергә, тартып алырга байлыгын инде берәр төрле инде хәйләләр белән инде. Бу вакытта Аллаһы Тәгалә байларның да шушы байлыгын саклый. Кисәтә алтын белән ашамагыз ди, чөнки сезгә инде һөҗүм булырга мөмкин ди. Хикмәте нәрсәдә инде? Һәм шулай ук факирләрне дә кайгырта. Факирләрнең инде калебенә шушы борчуны, шушы инде күңел тынычсызлыгын саласы килми. Факирләр күреп инде борчылмасыннар, кайгырмасыннар дип Аллаһы Тәгалә факирләрне дә кайгырта. Менә бу Аллаһы Тәгаләнең тыюы ул кешенең файдасына гына. Менә Аллаһы Тәгалә гадел хакимиясе ул бөтен нәрсәдә шушы безнең мәслихәтләребезне, безнең тормышыбызны кайгырта. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте: "Мен шариба фи анияти az-захаб вал-фидда иннама юджаржиру фи батнихи нару джаханнам" ди. Кемдә алтын яки көмеш савыттан эчсә ди, аның эше җәһәннәм уты белән кайнар ди. Су кайнап тора бит әле. Кайнагач бит инде тавыш чыга. Менә шулай итеп, әгәр дә бу дөньяда кем алтын, көмеш савыттан эчә икән, кыямәт көндә шул су кайнаган кебек аның эше кайнап торыр ди, шушы җәһәннәм тәмук уты белән дә инде. Күрә менә бу катгый тыелган инде. Күрә беренчесе булды инде иракларга шушы алтын нар белән инде бизәнү, киенү булса, һәм инде ефәкләр белән ефәктән тегелгән инде киемнәр тегү булса инде, һәм иракларга да, һәм хатын-кызларга да инде шушы савыт-сабаларны кулланырга ярамый, алтыннан һәм көмештән ясалган инде. Һәм моны инде бүген көндә инде кайбер инде медицина галимнәре дә инде табиблар да инде өйрәнгәннәр һәм әйтәләр, менә бу иракларга инде алтын кию аларның сәламәтлегенә инде тискәре йогынты ясый икән. Ягъни сәламәтлегенә зыян сала икән. Анда инде ирлек көченә һәм башка төрле инде сәламәтлегенә зыян китерә дип әйткәннәр. Алар өйрәнгәннәр, ни өчен соң инде менә бу алтын шулай иракларга ярамаганлыгы турында инде һәм шушындый нәтиҗә ясаганнар. Хәтта теге исламда булмаган галимнәр да инде шуны дәлиллиләр, раслыйлар, иракларга инде алтын кию ул зыянлы икәнен инде. Моның турында инде бик күп теге русча әйтсәк научный статьялар инде, фәнни мәкаләләр бик күп, ул интернетта да, китапларда да язылган инде. Күрә кем кызыксына инде укый ала. Һәм менә бу нәрсәне тагын да дәлилли, раслый диек инде. Тагын бер әйтеп кабатлап китәбез. Аллаһ нәрсә генә тыймасын, аның артында инде кешегә файда ята. Без аны белеп кенә бетермибез. Ләкин менә шушы алтынны бит ул ираклардан тыйды, әмма ләкин соңыннан ачыш ясалды, иракларга чынлап та ул зыянлы икәнен инде. Һәм шулай Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Муслим җыентында килә торган сахих хәдисендә инде кем көмеш савыттан эчсә ди, бу дөньяда инде ахирәттә аннан эчмәячәк ди. Ягъни әйткәнебезчә, ахирәттә дә безгә инде булачак шушы алтын, көмеш савытлар, аннан ашыйбыз, эчәбез иншалла инде, барыбызга да инде шушы җәннәткә кереп инде алтын һәм көмешләрдән ашарга, эчәргә насыйп әйләсен инде. Һәм шулай анда ефәк киемнәр булачак. Әмма ләкин бу дөньяда инде Аллаһ Тәгалә тыйды. Әмма ләкин ахирәттә безне инде киемдертәчәк, ашатачак, эчертәчәк шушында инде зиннәтле савытлардан. Һәм шулай ук тагын Бухари һәм Муслим риwayatендә килә торган инде сахих хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте: "Ефәк киемнәр кимәгез ди, алтын һәм көмеш савытлардан ашамагыз һәм эчмәгез ди, чөнки аларга ди ул бу дөньяда ди, ә сезгә ахирәттә ди инде." Ягъни имансызлар бит инде кем Аллаһка ышанмый, алар инде шушы алтыннарны, ефәкләрне куллана һәм шулай ук инде алтын, көмеш савытлардан эчә, һәм шуңа Пәйгамбәр үзе әйтте, аларга ди бу дөньяда ди. Чөнки алар Аллаһка иман китермәгәч, аларның Аллаһ Тәгаләнең инде кануннарын инде, законнарын инде үтәмиләр, аларга бу дөньяда ди.
Әмма ләкин ахирәттә булмаячак. Сезгә ди, ягъни мөселманнарга ди, ахирәттә булачак ди. Сез димәк, әз генә вакыт тыелып торыгыз ди, нәфсегезне тыеп инде, шушы Аллаһның инде имтиханын үтегез ди, һәм ахирәттә сезгә булачак ди инде. Һәм шуңа күрә әгәр дә без шундый сыналабыз икән инде, кайбер вакыт Аллаһның тыелганнарын эшлисе килеп инде, без уйларга тиешбез. Ахирәттә Аллаһ Тәгалә безгә инде хәерлесе белән бирәчәк дип инде. Һәм шуңа күрә инде менә шушы Аллаһның тыелуларын инде безгә файдага дип кабул итеп инде, җиңел генә инде шушы имтиханнарны үтәргә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфыйк хидаят бирсен барчабызга да, шушы Аллаһ Тәгалә тыйганнарыннан тыелып, кушканнарын инде җиренә җиткереп үтәргә инде, һәм инде Фирдәүс җәннәтләренә кереп, шушы алтын һәм көмеш савытларыннан ашарга, эчәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһу бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.